Районыбыздан чыккан иҗат әһелләре белән без һәр вакыт элемтәдә, Олы Норты авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Түбән Кама шәһәрендә яшәп иҗат итүче Рушания Габбасова үзенең шигырьләре һәм проза әсәрләре белән танылган шәхес. Киләсе сюжетыбыз аның иҗаты турында. Дөньяда шундый кешеләр була. Аның белән бер аралашып сөйләшәсең дә, ул күңелдән чыкмый. Аның әйткән сүзе, күз карашы, фикерләре сине озата бара. Бүгенге әңгәмәдәшем нәкъ менә шундый кешеләрнең берсе. Ул Рушания Габбасова. Тумышы белән Олы Норты авылы кызы. Мәктәпне тәмамлагач, Рушания Казан дәүләт университетына укырга керә. Укытучы һөнәрен сайлый. Казаннан Түбән Кама шәһәренә күчкәч, башы аягы белән мәгариф эшенә керешә. Аның 45 ел хезмәт стажы бар. Еллар агышы Рушанияне әдәбиятка алып килә. Ул шигырьләр, ә соңыннан проза әсәрләре яза башлый. Быел Рушаниянең Актым Шишмә буенда дип исемләнгән туган авылы тарихына һәм авылдашларына багышланган зур китабы дөнья күрде. Шушы уңайдан без аны Дулкын радиосы студиясына чакырдык. 1 сәгатькә якын сузылган тапшыру барышында авыл, аның табигаты, туган нигез, әниләрнең бөеклеге, үз һөнәренә тугрылыклы булуы һәм әлбәттә инде китап турында сөйләштек. Радио тыңлаучыларга Рушаниянең шигырьләрен дә ишеттердек. Кеше булып тугач кирәк, кеше булып калырга. Язсын иде, ни чәчсәң дә, шуны гына урырга. Яшәйдең бирешмичә, җилләр каршы искәндә, синештән йөзең балкып, кояш нуры төшкәндә. Дөнья малы бер ни түгел, булмасын күңел кара. Ничек яшисең дөньяда, шундый истәлек кала. Рушания Хаммат кызы табигаты белән авыл баласы. Ул гомере буе шәһәрдә яшәсә дә, җәйләрен туган авылында үткәрә. Бакча үстерә, тыныч һавада иҗат итә. Җирләр кибү белән мине инде монда, тормышымның яртысы монда дип әйтсәң дә була. Көз аенда гына китәм, менә инде лаеклы ялга чыгырга исәбем бар. Гелдә эшемне туктатырга әле эшлидем. Һәм монда кайтсам, Түбән Камам тарта бераз. Түбән Камага кайтсам, авылым тарта. Менә шулай ярты ел тегендә, ярты ел монда бәлки яшәрмен. Инде Түбән Камада минем иң якын кешеләрем бүгенге көнне ул улым һәм оныгым. Минем бик яраткан кешеләрем шунда. Менә шулай дип уйлыйм. Юк инде авылны гел ташлап бетермим, беркашанда исән икәнмен. Әгәр дә үз-үземне йөртә ала икәнмен, мин авылымда булачакмын, Алла бирсә. Кеше үзенең бөеклеген туган җирдә генә яхшы аңлый. Авылдашлары, дуслары, туганнары, Саба Шишмәләре әдәби иҗат берләшмәсе Рушаниянең кайтуын һәр вакыт яратып, сагынып көтеп алалар. Олы Норты авыл мәдәният йортында июль уртасында гына аның иҗатына багышланган күңелләрдә дулкыннар дип исемләнгән зур иҗат кичәсе үткәрелде. Саба, Күкмара, Мамадыштан дуслары, туганнары тәбрикләргә килде аны. Чын иҗат кичәсе булды ул. Соңгы елларда Рушания Габбасова Саба Дулкыннары телерадио компаниясе журналистлары белән дә дуслыкта яши. Безгә килеп тапшыруларда катнаша, китапларын алып килә, яңа әсәрләре белән таныштыра. Туган авылым, ташларыңа килеп сыеныр өчен сиңа кайтам, синдә табам яшәүнең ямен көчен. Сәламәтлек белән иҗатта гөрләп яшә, Рушания.